Районның иң ерак төбәгенә урнашкан Яңа Карамалы авылы ул көнне бик күп кунаклар кабул итте. Күренеп тора, чарага ныклап әзерләнгәннәр. Балалардан алып өлкәннәргә кадәр буыннар чылбырының өзелмәвен, традицияләрнең дәвам итүен кайгырта. Рухи мирасны саклау юнәлешендә дә активлык күрсәтә алар. Чарада гаилә традицияләренең матур үрнәген чагылдыручы килен каенана мөнәсәбәте дә калку итеп күрсәтелде. Төп йортта калып, әти-әниләре белән тату гомер кичерүче гаиләләр күп икән авылда. Шуннан да Яңа Карамалы авылының сокланырлык һәм күрсәтерлек шәхесләре дә һәм эшләре дә бихисап. Кайсы гына тармакны алсаң да, кайсы гына өйгә карасаң да, урамнары да төзек һәм гомумән халкы да бердәм. Һәрбер эшне күмәкләшеп, матур итеп эшлиләр. Яшь киленнәр дә тарсынып та тормыйлар, биянай белән дә матур итеп яшиләр. Татар гаиләсендә, татар хатын кызына хас булган матур сыйфатларны бу җирлектә шуннан да күрергә мөмкин. Яңа Карамалының кызлары да, киленнәре дә берсеннән-берсе уңган булып чыкты. Газета кәгазеннән ваза үрүчеләр дә, фамираннан чәчәк ясаучылар да бар. Атлас тосмалардан ясалган модульле оригамилары да искиткеч. Ашсу осталарына да бай авыл. Чәкчәк, бавырсак кебек ризыклар белән бергә бәйрәм табынына тортка кадәр әзерлиләр. Оста кондитерларныкыннан бер дә ким түгел. Мастер-класслар белән үрелеп барган бой иштәлекле тәрбияви чараны оештыруда Миләүшә Гәрәева һәм Филиза Фаррухшина башлап йөргән. Гомумән бу авылның халкы, әгәр дә киңәш торап дисәң дә ярдәмендә һәр вакытта да булыша. Менә шушыны күтәреп алып алар алып барган бу көнге бәйрәмне үткәрү оештыру бик уңай булды, бик җайлы булды, бик җиңелдән. Чөнки монда сәләтле кешеләр, тырыш кешеләр, бер-берсенә ярдәм итүче кешеләр бик күп. Районның бөтен талантлы кешеләре Яңа Карамалда икән дигән фикердә калдым. Бик күп яңалыклар өйрәндек, кул эшләренең яңа төрләрен өйрәндек. Оныкларыбызга өйрәтер өчен дәртләнеп, иҗади уңышларга ирешергә дигән максат белән кайтып китәбез. Киләчәктә дә шушындый матур очрашулар бу җирлектә тагы кабатлансын дигән теләктә калам. Яңа Карамалының Кояшкай театры артистлары районда барган балалар театрлары конкурсында беренче дүртлеккә кергәненә. Адилә Низамова әнисе яклап нәсел шәҗәрәсен төзегән. Әлеге хезмәте белән ул районда беренче, республика бәйгесендә икенче урынны алган. Чараны яшь йөрәкләр ансамбленең биюләре Роза Хатжанова һәм Ознакайда яшәүче якташлары Ләйлә Султанованың җырлары тагын да бизәде. Яңа Карамалыда халыкның рухи тормышын тагын да баету, буш вакытын файдалы шөгыльләр белән үткәрү юнәлешендә әнә шулай актив эшлиләр. Әлфинур Дongmanова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.